Шулай ук Буа районының Зур Фроловы, Кыят, Алших авылларында яшәүче хатын-кызлар махсус операциядә катнашучыларга ярдәм йөзеннән настилкалар тегә башлады. Бер рәттән оек башлар да бәйлиләр. Әлеге хәйрия эшләрен Зур Фроловы авылында яшәүче Ольга Шевелева оештырды. Хәйрия склады базасында ошыгыч ачылган тегү цехында Алсу Самигуллина булып кайтты. Валентина Гончарова үткәнендә китапханәче. Соңгы 2 елда хәйрия складында эшләгән. Хәзер яңа һөнәр үзләштерә. Махсус операциядә катнашучыларга ыек башлар бәйли һәм настилкалар тегә. Заманында ул үзе дә гаиләсе белән Донецкта яшәгән, ире Украинадан. Бүген анда туганнары яши. Шуңа күрә анда тынычлык урнаштыруда булышучыларга ярдәм итүне хатын намус эше дип саный. Я вяжу и носки, свитера могу вязать. Мин гольфлар, свитерлар бәйди идем. Хәзер без дус кызларым белән ыек башлар бәйдибез. Алгы сызыктагылар өчен носилкалар кирәклеген Ольга Шевелевага Симферопольдә яшәүче Дмитрий Атакай хәбәр итә. Хатын аның үлчәмнәрен ирәнә, аннары камуфляж, тукыма һәм ике яктан тоткычлар өчен каешлар табыштыруга керешә. Аларны сатып алуга финанс ярдәме санаулы көннәрдә җыела. Закуплено 1000 метров ткани пока. Бүгенге көндә 1000 метр тукыма, 50 метр каеш сатып алдык. Каеш тагын кирәк булачак, чөнки бер носилкага 10 метр каеш китә. 500 носилка тегәргә планлаштырабыз. Әзер әйберләрне 2 атнадан Казанга төяп җибәрәчәкләр. Бу вакыт эчендә 100дән күбрәк носилка тегеп һәм 200ләп ыек баш бәйләп өлгертергә ниятлиләр. Хатын-кызлар хәйрия эшен киләчәктә дә дәвам итмәкчеләр. Кирәк икән башка әйберләр дә җитештерергә әзер. Алсу Самигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары.